Российский демпосад келесі акциясы бойынша өзіміздің нижних образованияға 80 ел толуы айынан өзіміздің алма бақшасында яңарту ішлері алып барабыз. Һәм енді мен енді өзіміздің оқушыларны һәм ветераннарны осы алма ағачларын отыртуда катнашуга чакырам. Һәм енді келешекте бу бакча элекке отырткан бакча кебек гөрләп, чәчәк атып, яз көне безне чәчәкләре белән сөендереп, көз көне алмалары белән мул уңыш берсен иде. Сезнең хөрмәтле ветераннарыбыз, аның исеме дә буыннар истәлеге алма бакчасы память поколений. Ветераннарыбыз белән бер очрашканда безнең алма бакчасы корып килүенә кисәтү кабул иткән идек, замечание. Шуннан соң инде без менә шушы үзгәрешләрдән соң инде территорияларны матурлатканнан соң менә шушы алма бакчасын яңадан торгызу максатына менә бүген башлап җибәрәбез шундай акцияны. Бүген инде 20 алма агач утыртабыз. Киләчәктә тагы. Вот Фулина Земфира Ахатовна. Я в этом училище знакома с 57-го года. 2 года училась, 57-й, 58-й, 59-й. В училище, потом вот работала 28 лет мастером производственного обучения. Такое долгое время, отсюда же вышла на пенсию. Сейчас очень рада, что училище так процвело по-новому. Учащимся, наверное, интересно учиться в таком здании. Приятно. Вот обновили на новый лад, по-современному. Бу зданиеда мен бу өзебезнең образовательный учреждениеда 32 ел эшлим. Хәзерге көндә бу безнең здание уже современный технологиялар белән яңартылган, капитальный ремонт үткәрелгән здание. Бөтен мөмкинлекләр дә бар, балаларга барлык уңайлыклар да тудырылган, заманча әзерләнгән здание. Рәхим итсеннәр, укысыннар. Галимова Әминә Җәлил кызы. 1980 елда монда беренче тапкыр эшкә килдем. Һәм 25 ел шушында эшләдем. Бу алма агачларны, искергән алма агачларын без утырткан идек. Нәкъ 40 ел икән аңа. Менә шуны чыгардым. 40 ел үткән шушы вакытка менә хәзерләрне яңартыр вакыт җиткән.